Ырымбур қалаһының иң кыйммәтле архитектура кымарткаларының береһе Караван-Һарай комплексы 1837-1845 елларда төзелә. Уны тантаналы асу 1846 елның 30 августында Николай I патшаның туган көненә туры килтереп үткәрелә. Башкорт халкының милли байлыгы, горурлыгы булган мөхәббәт архитектура корылмаһының асылуына быел 170 ел тулды. Ошо уңайдан Ырымбурда зур байрам саралары оештырылды. Бүген шундай матур изге урында, шулай юбилей хөрмәтле Караван-Һарайыбызга 170 ел үткәргән вакытта, Башкортстаныбызның 100 елын үткәргән вакытта, ошо Караван-Һарайдан без башлап китергә булды. Чөнки Ырымбур yerində яшәгән башкортлар беренче нигез салдылар башкорт автономия төзү буенча. Аларга Ырымбур yerində яшәгән башкортларга кушылып китте Зәки Вәлиди. 17 июльдә Рәсәй президенты Владимир Путин Башкорт автономиялы республикаһы оештырылуга 100 ел тулуды байрам итү турысындагы указга кул койды. Башкорт автономияһы гамәлдә 1917 елның ноябрендә Ырымбурда игълан ителгән. Шугала Караван-Һарайдың юбилее республиканың 100 еллыгын билдәләүдә тәүге олы сараларның береһе дип билдәләнә Башкортстан дәүләтчелеген өйрәнгән галимыбыз Марат Кулшарипов. Если мы будем отмечать, что башкирская автономия образовалась в 19 году, фактически мы вычеркиваем, понимаете, 17-18 годы. Вот это первоначальный, ну давай назовем это буржуазный этап истории башкирской автономии. Мы не имеем права вычеркивать. Потому что соглашение там подписало это правительство башкирское. Надо начать празднование, вот отмечать вот эту дату с 17 года. 17 года. Почему? Потому что в 17 году была объявлена автономия 15 ноября, я вам уже говорил, вот фарманом номер 2. В том же 17 году, в декабре, фактически учредительный курултай узаконил вот эту объявленную автономию. И там же были образованы руководящие органы Башкирской республики. Дело в том, вот я еще вот этот один момент забыл. В 18 году республика функционировала. Мәртәбәле сарала Башкортстан хөкүмәте аппаратынан, Ырымбур өлкәһе хакимиятеннән, Республика мәдәният министрлыгынан, Башкортстан диния назаратының рәсми вәкилләр, тарихчылар, архивчылар, журналистлар, Ырымбур өлкәһенең барлык кала һәм районнарыннан да зыялылар катнашты. Уларның күбеһенең борынгы ата-бабалары Караван-Һарай комплексын төзүдә хәләл көсөн һәм малын түккән. Ырымбур сикһыдыгын хаклауда, адак 20нче буат башында Башкортстан дәүләтчелеген яклауда катнашкан. Токсыран башкортлары Әхмәт Зәки Вәлидидің эшмәкәрлеген дәррәү күтәреп алган. Караван-Һарай Башкортстан дәүләтчелегенең бишеге темаһына арналган түңәрәк өстәлдә сыгыш яһаусылар Ырымбур хәрби губернаторы Василий Перовскийдің, Әхмәт Зәки Вәлидидің һәм уның аркадашларының истәлектәрен мәңгеләштерү турысында һорау куйды. Бер губернаторларына ла башкорттар марш, ягъни көй багышламаган. Перовскийга. 1836 елда, мына хәзер елда мына Любизар егетләре барып Бородино яланында катнашып кайта сентябрьдә. Ә ул мына ошо юбилейдар, Бородино хугышының юбилей 1836 елларда ук башлана. Шул мәлдә бер үткәрелгән сакта губернатор Перовский башкорттарды шунда ибәрә. Ул вакытта маневр дип аталайын, шунда тирмә курып, башкорт тәгъбирләре, онда башкорт гаскәре барып шунда катнашып кайта. Шокрылы ул башкорттарды нык ихтирам иткән һәм башкорт халкы уны нык ихтирам иткән. Һәм ул снапта мына бүген дә шунда торабыз икән, ошо бинала. Снапта ул мына ошо кешегә зур рәхмәт әйтергә кала инде. Караван-Һарай тарихи-мәдәни комплексының язмышын берничә дәвергә бүлергә мөмкин. Кантонлык осырындагы дәвре, кантонлык системаһы бөтерелгәндән һуң октябрь ихтилалына тиклемгә һәм 1917 елдан алып бүгенгә саклы хәле. Әлеге мәлдә комплекстың 256 бүлмәнән торган эске биналарында Ырымбур өлкәһе хакимиятенә һәм Рәсәй карамагына буйһынган идаралык министрлыктар урынлашкан. 20 ел тирәһе был ошо үзенең максатында эшләп кала, әмма кантон системаһы бөтерелгәс, башкорт гаскәрләр таратылгас, Караван-Һарай бинаһы губерна властьларына бирелә. Һәм менә хатта башкортлар мәсҗидте калдырырга дигән гаризалар да язып карайлар. Әмма тулыһынча мәсҗид Караван-Һарай мәсҗиде каланың теге ябай шу мәсҗиденә әйләнә инде. Шуңа күрә лә менә 17 елда мәсьәлә килеп тугас, революциянан һуң мөмкинлек тугас, Мәскәү калаһында беренче мусулман съездында
башкорт делегация йыелып, милли хәрәкәттең оешмаһын органын оештыра. Башкорт бюроһы, өлкә бюроһы дип. Менә мин әле карап утырам, слапта безнең ата-бабаларыбыз шайтып, бына 7 еллык шайтып йыелып, беренче курултайды үткәргәннәр бит. Менә ошо тарихи биналар. Ансамбльдең мәсете генә бүгене халык өчен асык. Мәсеттең һуңгы еллардагы язмышы бик тә аяныслы булды. Уны Әмир Рәхмәтуллин исемле адәм һәм уның ярандары басып алгайны. Бер төркем мусулман әһелдәре уларга каршы сыгыш яһап, бик күп суд юлдарын тапап, ниһаять хакыйкать урынлаштырылды. Эстән дә, тыштан да емерелү хәленә җиткән мәсетте ремонтлау өчен быел Башкортстан хөкүмәте акча бүлгән. Ишембай калаһыннан нефтегаз сервис җәмгыяте унда йылыту һәм һау торбаларын яңырткан. Түшәм һәм стеналардагы уникаль һырлы бидәктәрде тергеткән. Әмма был гына финанстар аз диләр мәхәлләлә. На сегодняшний день остается проблема, где-то около 20-30 миллионов рублей еще нужно, чтобы вот этот комплекс поменять кровли всего комплекса. Да, мы почему, значит, хотим независимо, кто там сейчас находится, кто собственник этого. Вы сейчас видели, что кровля всего комплекса находится в аварийном состоянии. Во многих местах она протекает. И из-за этого да, этот памятник культуры федерального значения да, приходит в негодность. Вся надежда на Республику Башкортостан, что правительство, руководство Башкортостана все-таки продолжит помогать и восстановить значит, этот памятник культуры. Караванһарай мусулман дини оешмаһы агзалары Башкорт автономияһын игълан итүгә 100 еллык юбилей якынлы бар комплекста капиталь ремонт үткәрелүгә зур өметтәр багала икән, был хис юкка түгел. Чөнки Караванһарай комплексы архитектура һәм тарихи кумарткы буларак 1960 елда дәүләт яклауы астына алынган. Шуга ла түшәменән ямгыр һәм кар һулары агып, кайдалыр агач өрлектәре сәргән бина федераль һәм республика катнаһы аксаһына ремонт эшләре таләп итә. 1917 елдың июлендә Ырымбурда нәкъ Караванһарай йортында беренче башкорт курултайы узгарыла. Онда башкорт үзәк шураһының идара комитеты һайлана. Идара башкорт мәдәниятенә кагылышлы башка һораулар менән бер рәттән Караванһарай бинаһын, мәсетте, баксаһы менән башкортларга кире кайтару мәсьәләһен куя. Рәсәй дәүләт думаһында был һорау ыңгай хәл ителә. Әмма Караванһарай халкыбызга 2 тиҫтә ел гына хезмәт итә. 1936 елда унда тагыла төрле ведомстволар урынлаша. Халкыбыз бүген дә сын күңелдән килгән бүгенгә. Без бүген үзебезнең Башкортстаныбызның тууына 100 еллыгын байрамын башлап киттек дип әйтергә була. Һәм дә безнең менә Караванһарайның төзелүенә 170 ел. 170 ел Караванһарайның төзелүенә без үзебезнең танылган түгәрәгебезне үткәрергә килдек. Әлбәттә безнең Башкортстан автономияһы ул беренче аның турында бик әүзем катнашканнар хәзерге Ырымбур yerinde yaşayan Башкортларның беренче тәкъдимдәре булган. Бұл тәкъдимдәрдә бүген Зәки Вәлидев бергә алып киткән ул юнәлештә инде. Тарихыбызда бүгенге дә күтәрәбез. Бұл әйтернем халык байрамы, матур байрам. Мондай байрам без бүтә төбәкләрдә шулай матурлап үткәрергә тиешбез. Чөнки халык хуаган бүген шундай күренешләрдә. Халык көтеп ала бүгенге дә шундай сарыларды. Халык өчен, үзебезнең телебездә хаклар өчен, үзебезнең гореф-гадәтләребездә хаклар өчен монда сарылар әлбәттә бик кирәк бүгенге дә. Монда эшебезне бүтән йөрдәләр, бүтән йөргәндәрдә күпчелек яшәгән башкортлар йөргән җирләрдә әлбәттә үзебезнең эшебезне дәвам итәсәкбез. Бөтә дөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты рәисе Әмир Ишемгулов Караванһарай комплексын хаклау, тәртиптә тоту һәм милләттәшләребезнең был бинага хокугын яклау буенча артабан 2 Ырымбур өлкәһе һәм Башкортстан хакимиятләре менән эшләячәкбез дип белдерде. Караванһарай мусулман дини оешмаһы җитәкчесе Гөлимә Жангабилова комплекстың архитекторы Александр Брюловтың проекты буенча Башкортстанда тагыла бер шундай ук бина төзү турысындагы фикерен yetkirdi. Һәм Брюлов үз кулдары менән һызган проекттың күсермәләрен Башкортстан вәкилләренә тапшырды. Үмитем зур. Ул төзелер дип уйлыйм. Ул Караванһарайның проекты Брюлов безнең өчен башкорт милләте өчен эшләгән. Ул безнең проект безнеке, йортыбыз безнеке. Шулай булгач, ул Караванһарай комплексын һәрбер калада берәү төзеп утыртып була. Мин Таратау итәгендә төзергә тәкъдим иттем. Каһәм түрәгә арнап, Каһәм түрәнең авылы аннан 17 километр Караванһарай йортын комплексын Каһәм түрәнең исемен биреп, шунда төзергә дип анлам мин. Минең тәкъдимем булган иде. Мин һаман да шуңа өмет итәм.
Стертамақта бірін халығыз, Ишимбайда, Өфеле, һәрбір қалаға. Біздің Башқұртстанның колориты башқа түрлі болып көрінесек. Башқұртстан Диния назараты рәисе урынбасары Бөтә дөнья башқұрттары құрылтайының дин комиссия етәксеһе Айнур Арысланов хак юлда шәһид киткәндәрнең рухына аят сықты. Ямгыяттың, бигрәк тә яшьләрнең исламга йөз менән борылуын хуплана. Бүгін көндә без Башқұртстан мусулмандары Диния назараты. Без Зайнулла Ишандың эшен һәм безнең Ахмад Заки Валиди тугандың эшен дәвам итүчеләр без. Һәм без шуның менән горурланабыз. Һәм без бу байракты алып баруыбызга Аллаһ Субхану ва Тааля рәхмәт әйтәбез безнең кулыбызга шундай зур байракты биргәненә. Аллаһ Субхану ва Тааля көсәйтсен безгә, куәт бирһен Аллаһ. Бергә булайык. Әлегә Ырымбур қалаһы өлкә башқұрттары был комплекстың бернисә бүлмәһен булһа ла куртымга алу тураһында ниятләнә. Сөнки өлкә корылтайы башкарма комитеты ла, Караванһарай өлкә газетаһы мөхәрририяте ла бына нисә елдар башкорт йорты менән өйдәш көн итә. Кала башкортларының якшәмбе мәктәбенә я үҙешмәкәр коллективтарның тәгаен генә һыйыныр урыны юк. Түңәрәк өстәлдең резолюцияһы нигеҙенә тарихи архитектура ҡомартҡыһында башҡорт ойошмаларына, китапханаһына урын бүлеү, милләт тарихына бәйле шәхестәрҙең исемдәрен мәңгеләштереү тураһында һорауҙар инде. Вы не забывайте, что в Оренбургской области множество сел, которые нуждаются, которые вымирают, потихоньку молодежи нет. Вот мы пока, учителя, пытаемся как-то, хотя и школы нет. Вот, мы пытаемся по-своему, но вы обратите на это внимание. Караванһарай ҡасандыр милләтебеҙҙең трибунаһы, рухи маяғы булған. Юбилей тантанаһында ла унда шағир һүҙе яңғыраны. Беҙҙең өсөн иң изгеһе ватан, тел, әсә, икмәк. Беҙ булһаҡ шундай булабыҙ, тоғролоҡ беҙҙең ҡанда, һаналған беҙҙең антыбыҙ, буаттар беҙҙең һандал. Беҙ булһаҡ шундай булабыҙ, ҡанатлы ғәмәлебеҙ, һуңғы һулышҡа сабалҡыр, еңеүсе әләмебеҙ. Ҡалаға юл төшкән һайын Караванһарай мәсетенә инәбеҙ. Ата-бабаларыбыҙҙың рухына аяттар уҡытабыҙ. Мосолман илдәрендә мәсеттәр бик күп, ә башҡорт өсөн иң изге мәсет ошо тей Туҡбуйының Яйыҡ ауылынан Сәлимә Игенбәтова. Калмантаев смелый воин башкир дигән бездә шиғырҙа и гимн марш атала. Шундай улар Перовскийда, Калмантаев был йырыбыҙҙа бер көй белән пашты, бер марш белән йырлана тиерлек. Ул бит Калмантаевтың 1912 йылда булған һуғыштағы минең ҡартатайымдың йыры. Шуның өсөн һөйләгәннәрендә мин ғорурланып ултырдым. Минең үҙемдең олатайымдың, әсәйемдең атаһының бер туған ҡустыһы Абдулла Ибрагимов ошо Караванһарайҙа директор булған. Шул уҡ ваҡытта минең олатайымдың ике туған һеңлекәше Зәйнәб Йөшева шул Караванһарайҙың институтын ваҡытында уҡып бөткән шул ваҡыттарҙа. Шуға минең ата-бабаларым ошо Караванһарайҙа директор булып, шул эшләгән эштәре өсөн 37 йыл алар репрессия ҡалакән. Аларҙың 56 йылда амнистия булған. Ул Абдулла Ибрагимов минең олатайымдың ҡустыһы инде шундай оло шәхес булған. Түгәрәк өҫтәл Йәшелдәр дигән латин ғәрәп телендә аның китаптары барлыҡҡа килгән. Министр по социальным вопросам республикала булған инде. Но шулай Заки Валиди белән бергә эшләгән өсөн аны 37 йылға ҡулға алынған булған. Караванһарай комплекслы архитектура һәм тарихи ҡомартҡы булараҡ 1960 йылда дәүләт яҡлауы аҫтына алынған. Уның яҙмышына халҡыбыҙҙың 2 быуатҡа яҡын тарихы яҙылған. Ул тарихты бер ниндәй заман да юя алмай. Киләсәктә ул халҡыбыҙҙың яҡшы ғәмәлдәргә әйҙәп торған алыҫ бер маяҡ ҡына булып түгел, уның рухын, күңелен көйләүсе бер үҙәк булып ҡалһын ине. Түңәрәк өҫтәлдән һуң Ырымбур дәүләт филармонияһында Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы өлкә башҡорттары менән киңәйтелгән ултырыш уҙғарҙы. Ҡоролтай башҡарма комитеты ағзалары өлкә һәм төбәк тәү ойошмаларының эшен әүҙемләштереү, милләттәштәребеҙҙе республиканың ижтимағи тормошона нығыраҡ йәлеп итеү һәм ижади бәйләнештәрҙе нығытыу маҡсатында Конгрессты 6 төбәккә бүлеү тураһында ҡарар иткән. Баймаҡта үткәргән йәштәр форумында дивизия булды.
Башкорт яшьләре үзенең дусларын ия дигән, ә безнең дусларыбыз төрле милләт халкы бүгенгә. Шуңа безнең барырга тиеш һәрбер идеология дуслыкта и бергәлектә булырга тиеш. Башкортостандың көньяк райондары һәм калалары Ырымбур өлкәһе башкортлары корылтайдың көньяк төбәген тәшкил итәсәк. Төбәктең үҙәге Стәрелтамак исәпләнһә, координация үҙәген Ләйсән Йосупова итәкләячәк. Безнең сайтыбыз юк үзебезнең Стәрелтамактың, ләкин контактта безнең үзебезнең төркемебез бар. Курултай город Стәрелтамак дигән. Һәр кеше анда керә ала, ул открытый группа дип атала, асык, кем теләй бүгендән үк безнең агза була алаһыгыз. Бунан тыш, 17 елга план төзегәндә зинһар, менә 100 еллык юбилейды әлбиттә күз уңында һәр кеше тотасак. Республикага 100 ел ул зур дата. 17 елга төптән алып торып, бу юбилейга карата саралар күрергә кирәк. Киләсәктә Ырымбур өлкәһе башкортлары корылтайы көньяк төбәк координацион үҙәге менән тыгыз элемтәлә эшләячәк. Төбәк-ара бүленештең максаты бергә һәм бердәм булырга, халыктың тын алышын тоеп, уның мәнфәгатьләрен кайгыртырга. Был иң тәүге сиратта эш пландарын төзегәндә лә күз уңында тотыласак. Һуңгы елдарда өлкә башкортларының иҗтимагый тормышында бер нитеклем таркаулык булды. Оешманың эшмәкәрлеге ултырыштан ултырышка, саранан сарага гына корылгайны. Өлкә башкортлары корылтай эшендә хәзер яңа рәис Куандык районының Ибраһим авылыннан Ягъфәр Яманхаринга зур өметләр багалай. Бұл эшкә тотынам сын күңелдән, төптән уйлап бардым бит инде бұл эшкә. Халкыбыз үзе хайланылар. Мине күргәннәр дип уйлыйм инде шул. Шуңа халкымды бергән довериен оправдать итәм дип шул эшкә тотындым. Хорайлар башкорт телен кертергә школларга. Клублар ябылмаган. Авылда бит хәзер клублар ябылып баралар. Бөтә башкорт авылларында клублар. Шунда шул хораудан сыгалар. Мен әйтәм, ягыгыз, эшләйбез, помогайтчабыз дип. Мәгарифтә милли телдәрне укыту бүгенге көндә иң актуаль мәсьәләләрдән бере булып кала. Башкорт теле һәм әдәбияты дәреслектәренең федераль стандарттар исемлегенә төшеп калуы. Укучылар ханы yetişмәгәнлектән башкорт авылларындагы аз комплектлы мәктәпләрнең ябылуы бик күп балаларны әсә телен өйрәнүдән мәхрүм итте. Кайдалыр башкорт теле укытудан туктатылган икән, буның сәбәпләрен асыклап, эште яңадан башларга мөмкин. Тик Рәсәй һәм Башкортстан Республикаһы законнарына таянып эш итәргә генә кирәк дине үз чыгышында баш белгес Рәйсә Күзбәкова. Халыктың проблемалары күп. Шуның өчен һезнең менә ошо район хала һәм регион корылтайларында, райсовет төбәк корылтайларында төрле өлкәннән кешеләр булырга тиеш, делегаттар булырга тиеш. Уннан укытучылар да булһын, медиктар да булһын, культура хезмәткәрләре дә булһын, фермерлар да булһын. Гомумән авыл халкының проблемаһы белән, үзебезнең халыктың проблемаһы белән янып йөргән кешеләр булһа, һезнең корылтайыгызның формаль булмавына, уның именно халыктың бөтә проблемаларын әйтә, минем иманым камил инде. Бөтә дөнья башкортлары корылтайы башкарма комитеты янында Бөтә Рәсәй башкорт яшьләре корылтайы оештырылгайны. Уның рәисе Ринат Рамазанов башкорт яшьләренә яхшы таныш. Ырымбур яшьләре лә был оешмага ихлас кушылды. Гомумән алганда, Ырымбурдагы был көн милләттәшләребез күңеленә киләсәккә өмет, яшәүгә ынтылыш орлыктары сәсте. Һәркем унан күңел күтәренкелеге, яхшы кәеф менән таралды. Сараның рәсми өлешеннән һуң Башкортстан артистлары тарафынан бай йөкмәткеле концерт караны тамашасы.